Баймак районы хужалыктарына ядгы басуу иштерине старт берилди. Гадәттәгесә ул аграрийлар өчен дүйім семинары эшеннән башланды. Елда бер хужалыкта авыл эшчәннәрен йыйып алу, алда торган бурыстарды билдәләү, техника паркының әзерлеген тикшерү районда традицияга алынган сараларның береһе. Теманың дәвамы алдагы язмала. Бұл юлы семинар Ленин орденлы элекке Елайыр совхозы биләмәләрендә үтте. Таркалган совхоз урынына көсле фермердар заманы килде. Әлеге көндә бұл тарафтарда буш яткан ердер бөтенләй юк ди белгечләр. Совхоз батуларында 40лаган фермер уңышлы эшләп йөри. Бүген улар лизинг кредит ярдәме менән дә кул аксаһын ала, техника паркын яңырта. Семинарда күргәзмәгә куелган яңа техника өлгеләренең икәүһе быел үзләрен тәүге тапкыр басуларда һынап караячак. Соңғы жылдары бұл фермерларны қына аяққа басты, шуға мына күретірге болдық. Мына бүгінгі көріп тұрағыз, күні яңы техника алынды. Біздің яқта влага әдірек болғаз, қысқа вақытта икі арнала ядғы басу іштерін тамамлап қойырға. Семинардың пленар өліші Урал арияғы агросәнәгать колледжінің Урғаза филиалында дауам итте. Бұл да элекке Елайыр ауыл хужалығы техникумының базыһы. Узган буатта бындала студенттар ханы меңләгән яшьтәр менән исәпләнһә, хәзер бер курс тултыру да авыр. Ләкин артка карап яшәргә вакыт юк. Бүген авыл хужалыгы менән бергә белгечләр әзерләү өлкәһе лә үзгәрә. Талаптар да яңараты уку йорты итәкчелеге. Яңа специальный состав, технология производства, переработки сельхозпродукции. Именно быелгы елда, 18 елда беренче выпуск булайында алайга. Монда килделәр кунактар, элекке безнең студентлар, фермер булып эшләп йөриләр. Шуга без уга карап, үдебез дә кыланабыз. Безнең булган эшебез бушка китмәгән икән. Аллага шөкер, егетләр авыл хужалыгын күтәреп торалар. Баймак районы һуңгы елларда мул иген уңыш алып, республиканың иң яхшы 5 төбәге исемлегенә инде. Ләкин үстерелгән уңышта хату проблемаһы ел дәвамында хаклана. Шуга ла быел отышлы культураларга өстөнлек бирү күз уңында тотыла. Мәсәлән, етен, майлы үсемлекләрдә сәсеп карау, нут һәм чечевица, ягъни ясмык, борсак кеүек культураларда тәүге тапкыр һынап караячактар. Аграрный университет елда башында агрономический конференциялар катнаша, елда яңалыклы инновационный препаратлар һәм технологиялар тәкъдим итә. Бу якка килгәндә, бүген укытучыларга, препаратларга бер научный һәм агрономический консультирование аппарат. Аграрийлар алдында сәсеү кампанияһы күп мөһим эшләр тора. Баймак районы көндәр йылынуын һәм һава торышының тутырыклануын көтә ине. Был аднала хужалыктар сәсеүгә төшергә исәп тота. Гөлнур Ишбулатова, Хайдар Көмешбаев, Илфат Абдуллин, яңалыктар Баймак районы.